Минем тора торган җир юк вообще. Урамда, бакчада йоклыйм әле һаман. Бакчада. Монда бакчалар күп. Агачлар күп үсә. Как Зеленодольский. Минем пенсия, пенсия дә юк, паспорт та юк, бер нәрсә юк минем. Әгәр минем пенсияләр, паспортлар булса, мин монда бик хәер эшләп йөрмәс идем шулай. Спас, Спасский, шуннан, шул районнан. Тумыш шуннан, Абдулла Алишның туган якларыннан. Анда Көеки, вообще су буеннан, анда Актай буйлары, Актай елгалары шундый. Ну, апаем бар Васильево, Зеленодольский районында, Васильево санаторийда яши. Дача белән. Ул мине ярты елга бер принимает кунакка. Ярты елга, бер ике көнгә. Ике көн кунак булам янда. Минем старший апам монда тора. Мәдинә исемле. Уже 40 елдан артык менә бу Казанда яши. Аның кызлары, племянниклары, оныклары, ниләре, внучкалары. Ул миңа звонить иткән саен, килмә минем дачага, килмә минем дачага дип. Аның северный дачасында, северный поселок. Килмә ди. Бу килмә дип әйтеп торганда ничек барасың инде кунак? Уже 30 лет на улице живу, 30 лет на улице живу. А зимой где попадется? Вокзал, теплотрасса, тоже где как. Болею я. Сердце, язва желудка, печень, геморрой. Лекарства дорогие, не могу купить. Болею, вот так хожу. 56 лет уже. Пенсию получаете? Нет, еще 3 года до пенсии. Еще, видишь, еще 5 лет добавили. Видишь? Вот из-за болезни не могу работать. Болею. Лекарства не могу купить. 2000, 1000 стоит. Ну вот на вечер взял. Я съел 2 супа. Один, второй, и вот второй это на вечер. Чтоб куш вечером не дают, вот вечером. Держите. Не, я поэтому давно хотел спросить вас об этом. Азу, блин, азу школьниками не. Хорош. Ondan soң бер атна жүрдім, шул килеш. Ниһаять, пенсиядә натурым. Менә шуны киләләр, алкашлар килә, ниләр килә. Менә бүген керергә булды менә монда. Минем племянница нуждаться итә, мин аңа помогать итәм. Килми хәл юк инде, килә алсам киләм, ана аяклар начар. Килә алмасам килмим. Яхшы кыйбатлы әйберләр алсам, итләр алсам, ул акча җитми. Квартира түләгәннән соң. Эшкә килә идем дә, пешерергә вакытым булмады. Ашыламас, по-любому ашыламагыз. Мин сезгә дөресен әйтәм, ихлас күңел белән бүген җомга көн, шушы мәчетләр бүген Аллаһ Тәгалә тарафыннан мин сезгә дөресен әйтәм. Бер кемдә яхшы дип яшәми. Страдать итә кеше, страдать итә. Бөтен халыкны керттеләр каядыр, чужой урыннардан, черный точкалардан. Ә үзебезнең халыкка эш юк. Мин шушында Казанда туган малай мин. Второй, Гагаринда туган малай мин, Гагаринда. Икенче Радужда туган малай мин. Прожил в Слободе, в Слободе прожил. Хәзер монда уже мин страдать итәм, ничек мин? Мин пахал уже в свое время, пахал. Мин уже спитал сенаж, что такое сенаж, что такое прессовка. Бөтенесен комбайнда эшләдем с 5 класса уже. Хәзер мин нинди кеше? Һәм минем здоровье не позволяет уже. Уже чувствую, слабость есть. Москвадан перечислять иткән акча килеп җитми монда. Килеп җитми. Безгә распределение була Москвадан перечисление килә. Акчаның безгә 30%, 70% алырга бара. Ә 30% безгә на еду только и все. Чтобы мы прожили. Вот, ночевали где-то там на улице и все. Гаилә юк, үзем белән. Хатыным да юк, балам да юк, алиментлар түләмим. Монда киләм уже ярты ел, эш юк. Казанда эш юк, Татарстанда эш юк. Монда мигрантлар тулган, безгә местныйларга эш юк. Монда безне ашаталар, рәхмәт, мәчет, мәчет, чиркәү, евангелистлар, христианнар, исламнар ашата. А правительство Пенсионный фонд, соцзащита, президент күрми дә, карамый да. Бу открытие теге, бу позор на всю планету. Надо обеспечить работа кешеләргә, эш бирергә. И монда килергә кирәкми. Монда ашату, монда ашату дөрес түгел. Кешегә эш бирергә, пенсионерларга пенсия арттырырга. Алар монда тоже килә пенсионерлар. Алар ЖКУга, даруга акчалары җитми. Безгә эш бирмиләр. Ә эш кирәк по состоянию здоровья. Потому что эш авыр эш кенә предлагать итәләр. Грузчик, дворник, шиномонтажник.